Hayırlı kеш efirden qalıqlar, studiyada men Римма Авзалова бүгін бешарылышта. Күнләп түгел, сәгатьләп бәяләр нигә арта? Район кибетләрендә вәзгыятьне журналистлар шәрехли. Коймак, карашкы һәм кояш майча буның төп атрибутларын нәрсә бәйли? Башланды. Оешма предприятиеләр һәм авыл җирлекләре спортта чыныга. Спартакиада уеннарыннан безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Район мәдәният йортында Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан бәйрәм концерты үтте. Гүзәл затларны район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Кужин тәбрикләде. Ел хатын-кызы республика конкурсында катнашучылар бүләкләр алды. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина хатын-кызы лидер номинациясе бәйгесенең зона туры җиңүчесе булды. Ел ираты хатын-кыз карашы номинациясендә Иске Карамалы авыл җирлеге башлыгы Илнур Кәримов та җиңү яулады. Михайловка мәдәният йорты директоры Фиалка Хафизова хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясендә, Ишмәкәр Эльза Ибрахимова хатын-кыз бизнес-леди номинациясендә катнашучы дипломына лаек булдылар. Дәвам итәбез. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан район үзәгендә ярминкә оештырылды. Сәүдәгәрләр әллә ни күп булмаса да, халык ярминкәдән канәгать калды кебек. Ярминкәдән коллегаларыбыз репортажы. Ярминкәдә халык авыл хуҗалыгы продукциясе, көнкүреш кирәк-яраклары һәм кием-салым тәкъдим ителде. Читтән килүче эшмәкәрләр дә сату итте. Ярминкәгә күрше районнардан да сатып алучылар килгән иде. Бик бай эшләнгән ярминкәләрегез. Еллар тыныч булсын да, халык йөреп торсын, хәрәкәттә булсын, ширләр еракта йөрсен, халыклар дус булсын, үзара татулык белән, сәламәтлек белән гомер биреп, шушы матур районыбызда яшәргә язсын. Сәламәтлекләр, тигез гомер, yıllar tanış bulsun, bela karalar bilmesin, bu korkunç şeyler bitip gitsin. Her boş şahıra selametlikler, toralıklar, eminlikler. Bu şurada халык тансык ризык от ите дә сатып алды. Башка ярминкәләрдәге кебек файызы уңганнары ярминкәгә килүчеләрне коймак һәм кайнар чәй белән сыйлады. Яшелчә, балык та кулай бәядән сатылды. İt alırga çıktık, ot it aldık, rahmet. Yıllar tanış bulsun, rızıklar bulsun, bolalarımız isen sağ bulsun, eybirler kıybatlanmasın. Biz faizi kooperatiften, Uygulda oğlundan kildik. Biz kırıvaqat şöyle şey bilen, kıymak bilen balıkını seliyiz. Balık bir kanagat, moylarımız temli moylarını alırız. Şın көңілден işimiz, moyda çipçiste, bir eybir kuşulmagan. Rahmat bize uyuşturuculara bütün baylık, isen sağ alsınlar, isen sağ yaşasınlar, isen sağ üstürsünler. Onlara bir küp yerden gerek. Rastlarına bulmayın. Qoz һәм үрдәк ите мулдан булса да, ярминкәдә сарык ите сатучылар булмады. Тона итләре дә бик тиз сатылып бетте. Түбән Камадан килгән сәүдәгәрләр әллә ничә төрдә казылык тәкъдим итте. Ярминкәдә бол сатучыларга монысында да көндәшләр шактый булды. Ярминкәләргә еш килеп инә, постоянно дигәндә бал безнең үрнәк балы. Аллага шөкер, үземнең клиентлар бар. Һәр вакыт киләләр, алалар дигәндәй. Монда ярминкәләр шәхсәтә булсын инде. Ярминкәдән бик канәгать инде, бик күп халык чыккан. Bütün әйберләрдә бар, продукция бар. Маларга дип эшләр, будай алалар, бик матур. Без бик канәгать, молодцы. Якын тирә шәһәрләрдән килгән сәүдәгәрләрнең җылы өс һәм аяк киемнәрен дә яратып алды райондашларыбыз. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Ярминкә дигәннән соңгы көннәрдә кибетләрдә ажиотаж күзәтелә. Күпләп азык-төлек, көнкүреш товарлары алучылар күренә. Сәбәп нидә? Күпләп товар алып халык үзе үк бәяләр күтәрелүгә тәргеш бирмиме? Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Сәүдә җилтәрләрендә ажиотаж барлыкка китергән азык-төлек продуктларын киштәләрдән көнендә үк алып бетерәләр. Бүген күп кенә кибетләрдә көнбагыш мае, шикәр комы, он алырга озын-озын чират тезелгән. Бунда әйтеге кеше алау ажиотаж ясый кайбер кешеме теге как будто менә бетә ярма, фәлән хәтле күтәрелә, түгән була икән. Юк, андай бер, я самында булмый да. Ортыгын алып куйып булып инде. Еллык, 2 еллык не алып куйып булмый продукциялар. Магазиннарга кирсәң, киштәләр тулып тора инде, bütün нәрсә бар, bütün кирәк әйбер бар. Юк, бер көнне кирәсең, уже икенче көнгә бер әйбер калмый магазиннарда. Без ажиотажны үзебез куптарабыз. Шуңа күрә кеше алган саен әйбер кыйммәтләнә. Мин шулай дип уйлыйм, менә кем без күбрәк алган саен, хөкүмәт әйберне һаман кыйммәтләтә. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров әлеге төр продукциялар буенча республикада кимендә 2 айлык запас бар дип белдерсә дә, халык бер-берсен уздырып азык запасы булдыра. Кайсы хак, кайсы ялган сүзгә ышанып, райондашларыбыз бүген янәдән карабыдай, дөге, бәдрәф кәгазе, май, шикәр, он һәм туз җыя.
Менімше міне әлі қарап шықтым. Бейелер бек ортмаған. Кішіге міне бек неге берілерге ярамай. Оның іші құтыртуларға дейміз енді. Бейелер нормальны. Олай ортқан сымақты көрейін. Меған жоқ енді песокләрін оғалар кіші шул қорқып ала тұрғандар енді. Қастерлеп қалық деп ете тұрғандар енді. Майлар да шул келіш сымақ енді меға. Олай ортқан сымақты көр. Песок, өреге песок баларға дегенін пенсионерға бәләкәй әйбірлер керек екен. Бәләкәй песок жоқ, тігатынадан берлі жоқ енді. Ақалған әйбірлер барсымақ. Никтер холык иң кирәкле ризыкларга кытлык булыр, бәяләр тагында артыр дип уйлый. Ачлык килер дип түгел, кеше ала дип ала кайберәүләр. Азык-төлек кибетләрендә киштәләр бушаган, ләкин халыкта юләр түгел. Ярмаларның очсыз дигәнен җыйган. Кыйбатлылары тизелеп утыра шунда. Май онның да кыйбат дигәненә ихтыяҗ азрак. Совет чырын узган халыкның шушындый саклану чарасыдыр бу бәлкем. Товарлар дефицит була дип үзебезне шандырудан, паника тудырудан туктасак иде. Лилия Шаймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган атнада православие динендәгеләр май чабу, масленицаны бәйрәм итте. Масленица кышны озату, язны каршы алу йоласы. Кыймак пешереп сыйлану май чабуның төп атрибуты. Кыймак җылылыкка ишарәләүче кояш символы булып тора. Май чабу Русшуган, Михайловка һәм Яңавыз авылларында зурлап билгеләп үтелде. Русшуганда узган бәйрәмдә район җитәкчелеге дә катнашты. Бу бәйрәмнең яшь буыны тәрбияләүдә һәм төрле милләт халыкларын берләштерүдә әһәмияте бик зур. Русшуган авыл җирлегендә төрле милләт вәкилләре үзара дус тату гомер кичерә. Бу чарада да руслар да, татарлар да бергәләп рәхәтләнеп күңел ачты. Поздравляю вас с прекрасным праздником, русским праздником, Масленицей. Желаю вам, чтобы вас всегда окружали ваши самые близкие, дорогие вам люди, что всегда вас сопровождало здоровье, счастье и любовь. Біздің бұл ауылда енді Масленица тәгіл. Шул неше еллармен қазырдан келіп, мұнда қазір 38 жыл тұрам. Шул 38 жыл тұрғанда шул нені бітіребіз енді Масленицаны енді біздер шул айтып. Келіп, нелер құймақлар пішіріп, рәхәтләніп шул кішілерін угощай тәбіз енді. Авылның үзәк мәйданында иртәдән үк дәртле җырлар яңгырады, коймак исе борынны кытыклады. Майшау бәйрәмендә традициягә әйләнгән салкынча һава торышында да үзгәрешләр булмады. Балачага бизелгән җәяүле атлар да авыл урамнарын әйләнде. В русской деревне сегодня праздник. У нас сегодня и прощенный день, и конец Масленицы. Будем праздновать вот сегодня. И у нас в русской деревне прощается. Вот простите нас Христа ради, а вас Бог простит. Отвечаем всегда шумно, весело, задорно, играем, пляшем. Коллектив художественной самодеятельности готовит всегда мероприятия. Школа всегда поддерживает, накрывает стол. Все радуются этому празднику, дети на лошадях катаются. Этот праздник означает наступление весны, конец холодов, несет с собой светлость, радость всем людям. Дорогие односельчане, разрешите вас поздравить с этим замечательным праздником, с Масленицей, с прощенным воскресеньем. Простите меня, Христа ради. Всем здоровья, удачи и больших успехов во всем. Май чабуның төп атрибуты ул түгәрәк коймак. Йола буенча кояш символы атна буена һәр гаиләдә әзерләнә. Кичерешү көннән соң православие диндәге халыкның 40 көнлек уразасы башлана. Лилия Шаймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Исәнсев авылында яшәүче хезмәт ветераны Габдрашид Хусаиновка 85 яшь тулды. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм авыл хуҗалыгы үсешенә керткән өлеше өчен ул Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәтенә лаек булды. Габдрашид Хусаиновка хөкүмәт бүләген район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов тапшырды. Ул шулай ук юбилярга түбәтәй бүләк итте һәм күчтәнәчле пакет та бирде. Сиңа инде исәнлек, саулык, сәламәтлек булсын. Әле шундый матур, төзек үйләрдә, шундый тыныч дөньяларда рәхәт итеп, менә апа белән яшәргәсен сиңа. Һәм киләчәктә дә әле менә оныкларыңа, улларыңа, кызларыңа кирәкле булып, аларга бер таяныч булырга насыйп булсын, ярамы? Быел Габдрашид агага 85 яшь тулды. Дуңгызчылык фирмасында терлекче булып эшләдем ди ул. Аларның буыны бала чактан эшкә җигелеп, гомер буе колхозда тырыш хезмәт куйган буын. Әтиемә 8 яшь булганда аның әтисе үлгән. Әтием 13 яшеннән колхозда эшли башлаган ди ветеранның кызы Ләйсән. 41 ел фирмада эшләдем. 41 ел. Салаф абый килә торганы, алайда син бар, алайда син бар. Бүтән эшне алып барасың ди торганы.
Ey Raşit abi, senin bilen işlevi rahatta endi bir süt etmeysen bitsin, eşek sütde bilmeysen sen deyip aytargany. Юбилярның шурдашы дусты җирлек ветераннары җитәкчесе Müҗәһидән Муртазин да яшьлек елларын искә төшерде. Gel firmada işledik, maktalı işledik, olay naşar yaktan iskelmedik, oraksı vermedik, kemeksini tutmadık. Gel dost bulduk, katna sayın kursu birisi yürüdük. 20 günü minane beklep çöplep kaytıp gittim. Valda günlerde de hayırlı günler olsun, isense varıp da isenlik savurulup, onlar da isenimin, bize isenimin yaşayıp, Xudoy Teala bulgan ömür içinde sağlığını versin. Вәсим апа белән Габдрашид ага Хусейновлар 59 ел бергә гомер итәләр. Әле бик күп еллар аларга балалары Алис белән Лейсәннең гаиләләренең кадер хөрмәтендә яшәргә язсын. Мөнира Арсланова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Район архивына мөрәҗәгать итмәгән кеше сирәктер, гадәттә лаеклы ялга чыгар алдыннан мөрәҗәгать итәләр архивка. Документларда хата булса, архив аша белешмәләр алырга туры килә. Район архивының эшчәнлеге турында алдагы материалда. Бүгінгі күнді район архивында 107 ұйышма предприятияның 25.831 біремлік іші, 57 фотодокумент соқлана. 33 ұйышма предприятия 5 ел сайын документларын тапшыра. Бұл документлар біздің архива хранилищеде соқлана. Көбісі бұл фондларның инде ябық. Чөнки бұл документларны хасил еткән ұйышмалар, предприятиялар инде ябылган. Архив җирлектәге оешмаларның документларын саклау, комплектлаштыру, исәбен алу һәм куллану функцияларын башкара. Бөтен фонд һәм архив берәмлекләре Татарстан Республикасының бердәм архив мәгълүмат системасына тупланып бара. Шәхси документларга керә безнең оешма предприятияларның зарплата счетлары, шулай булгач алар һәр кеше ул документларны карый алмый. Безгә инде запрос керсә, без аларны карап, аларга тәртипләп, һәрбер санын язып бирәбез. Район архивы җирлегебездәге күренекле шәхесләрнең тормыш юлын, һөнәри эшчәнлеген чагылдыручы шәхси документларны да кабул итә. Бу документлар күргәзмәләргә дә куела, докладлар әзерләгәндә туган як тарихын өйрәнүчеләр эшендә дә кулланыла. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгиясе Фуат Садриев 10 мартта туган көнен билгеләп үтте. Авылда туган җире Муслимдә яшәп иҗат итүче әдипне татарның Шолоховы дип йөртәләр. Фуат абый да Михаил Шолохов кебек авылга гашыйк. Туган җиренә мәхәббәте аның әсәрләрендә дә чагылыш таба. Фуат Садриевның тормышы һәм иҗат юлы турында безнең репортаж. Фуат Садриев улы Чакмакта туып үскән. Шунда 7 еллык мәктәпне тәмамлаган. Туган авылында аның музее да эшли. Урта мәктәпне тәмамлагач, 1958 елда ул хезмәт биографиясын башлап җибәрә. Ә беренче әсәрен мәктәптә укыганда яза. 10 классны битергәч, мин бер хикәя яздым. Конкурс игълан иткән район газеты, как раз үзебезнең. Алар җиңелделәр дигән. Ул беренче урынны алды. Менә шуннан мин ныгытып, дәртләнеп яза башладым. Бер пәрдәлек пьесаларда, аларны куя торган ик шунда. Менә шу сөйрәп алып киреп китте мине шу сәх. Мин бит драматург буларак кабул ителдем Союзга да. 76 елда минем беренче комедиям куелды. Неде Әлмәт дәүләт театрында. Аннары 2 ел сайын менә бер әсәр чыгып барды шул чорда. Язучылар союзына Фуат Садриев драматург буларак керә. Аның 2 дистәгә якын сәхнә әсәре бар. Шул ук вакытта проза әсәрләрендә яза. Шахзаманов эше, Көлми торган кеше, Таң җиле, Бәхетсезләр бәхте әсәрләрен укымаган кеше юктыр. Таң җиле романы өчен Фуат абый Әлмәт язучылар берлегенең Рафаэл Тхватуллин исемендәге премиясына лаек була. Бәхетсезләр бәхте трилогиясе өчен Тукай премиясын ала. Халык язучысы үзе дә татар әдәбиятына югары бәя бирә. Бүгінгі әдебият біздің нашар әдебият түгел. Прозаиклар да бар, драматурглар да бар. Яшьләр менә килмәү проблемасы бар инде бездә. Яшьләр килмей. Нинди генә чаралар күрсәк тә юк, аның нигезе дә бар. Каләм хакы дигән әйр бар бит, гонорар. Менә гонорар аз. Моның өчен телне яратырга кирәк, бик укырга кирәк. Хәзер бит яшьләр укымыйлар. Менә төп сәбәп шунда. Фуат абыйның һәр әсәрен компьютерда җыючы да, беренче булып укучы да тормыш иптәше Сәйде Нур апа. Язучының илһамчысы да, тәнкыйтьчесе дә ул. Әсәрләренең геройлары райондашларыбыз, мөслимлеләр.
Авыл тормышы, авыл кешеләре тасвирланганга Фуат Садриевның әсәрләрен укуы да рәхәт. Әле тагын озак еллар илһамланып иҗат итәргә, әдәбият сөючеләрне яңа әсәрләрегез белән сөендерергә язсын Фуат абый. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. 1 марттан 6 мартка кадәр Орел шәһәрендә кул көрәше буенча Россия беренчелеге узды. Әлеге ярышларда Мөслим егет кызлары да катнашты һәм райондашларыбыз ярышлардан җиңү белән кайтты. Арым рәсеме белән шөгыльләнүче егет кызларның җиңүгә ирешү усулларын Лилия Шәймиева өйрәнде. Ярышларга Россиянең 44 регионыннан 500-дән артык спортчы килгән иде. Татарстан җыелма командасы составында спорт мәктәбенең 9 укучысы катнашты. Biz indi başlagan bu sezon Yarşallı şəhərində Tatarstan birinçiligində uğursuzluğuna çıxış yasadık. Ondan sonra indi biz dekabr ayında federal okruguna qatnaşdıq Tübən Novgorod şəhərində. Tam indi mənə bizning so'nggi yarışımız Rossiya birinchiligi bo'ldi. Ul indi Орел şəhərində o'tdi. 55 килограмм авырлык категориясында беренче урынны Илхам Бариев алды. 17 яшендә Илхам спорт мастер нормативын 2нче мәртәбә үтәде һәм Россия җыелма командасы составына керде. Мин кул көрәше белән 7 класстан шөгыльләнә башладым. Уже инде хәзергә 5 ел китте шөгыльләнүемне. Мин уже двукратный чемпион России, призер мира һәм призер Европы булдым. Раян Хайруллин Ларис Бариев кул астында 2нче елын шөгыльләнә. 55 килограмм авырлык категориясында Раян 2 кулда да 3нче урынны алды. Беренче ярышымны алдым иншалла. Мин арм спортны бик яратам. Хөрмәтлим. Bu көрәш инде яңатыр 90-нчы елларда гына популярлашып киткән. Яңатыр булуына карамастан инде бик күп илләрдә ул популяр. Бүгенге көндә Татарстан birinchiligi o'ta, federal okrug birinchiligi o'ta, Rossiya birinchiligi, shulay uq Yevropa ham dunyo birinchiliklari o'ta bu tur bo'yicha. Noil Харисов 60 килограмм авырлык категориясында 3нче урынны яулады. Noil кул көрәшенә иптәшенә ярып килгән булган. Хоккейчы егетебез спортның 2 төрендә дә үзен сынатмый. Кызлар арасында 50 килограмм авырлык категориясында Элина Бариева 4нче урында калды һәм спорт мастерлыгына кандидат нормативын үтәде. Мен кул көрәше белән инде 2 ел шөгыльләнәм, менә 3нче була. Булай кул көрәшенә прям үзенә йөрер дип килмәгән идем, просто попробовать дип кенә килгән идем, и менә шулай итеп затянулось. Ну пока менә Россияны ала алмадым әле. Россияны алырга, потом Европа, мир. Татарстан Республикасы җыелма командасы гомум команда зачетында Алани командасына бирешеп 2нче урынны яулады. Спортчыларыбыз атнаның 5 көнендә тренировкаларга йөри. Уку белән спортны бергә алып барган кул көрәшчеләре сентябрь айында Төркиядә үтәчәк дөнья беренчелегенә әзерләнә. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Узган шипәдә авыл җирлекләре һәм оешма предприятиеләр арасында 32нче кышкы спартакиада уеннары старт алды. Коронавируска бәйле ул быел соңарып башланды, әмма спорт төрләре үзгәрешсез калды. Спартакиадада быел 18 авыл җирлеге һәм 25 оешма предприятие катнаша. Оешмаларның күпчелеге берләшеп чыгыш ясый. Шул сәбәпле оешма предприятиеләр арасында командалар саны 8. Спартакиадага без ел саен көтеп алабыз инде аны. Бик матур әзерләнәбез, җегетләр көтеп тора инде. Безне борчып торалар, әйдәгез, Исатабый менә файтабы тегеләйтә. Командалар әзер. Бүген инде без беренче килеп җиттек монда, Батбетонга. Бүген иртәгә кул көрәшенә әзерләндек. Бу пандемия сәбәпсе бу кичектереп торылды. Шуңа да карамастан без инде авыл җирлегендә бүген җыелып төштек. Авыл җирлегенә килгәндә, Туйгылда авыл җирлегендә без спортка бик диппән киткән, көрәш, волейбол. Бүген дә инде без менә бу команда белән җыелып төштек. Әйбәт кенә ярышлар карарга дип, катнашырга дип, җиңәргә дип төштек. Бик үзем ул вид спортын бик нык яратам. Үзем инде лично 6-7 ел шөгыльләнәм кул көрәше белән, профессиональ уровеньдә. Шуңа да бүгенге көндә бөтен кешегә дә уңышлар телисем килә. Теге җиңел генә вид спорты булса да травмалары бик күп була. Барыбызга да яхшы ярышлар, достойный соперниклар телим. Командалар быел 7 спорт төрендә көч сынаша. 5-6 март көннәрендә бадминтон һәм кул көрәше буенча ярышлар үтте. Ярышлар киеренке барды. Нәтиҗәдә оешма предприятиеләр арасында беренчелекне район үзәгендәге мәктәпләр командасы алды. 2нче урынга Август Мөслимагра фирмасы белән икмәк киптерү предприятиесенең берләштерелгән командасы чыкты. Район советы һәм башкарма комитеты командасы 3нче урында калды.
Авыл җирлекләре арасында Вәрәшбаш авыл җирлеге командасына тиңнәр булмады. Яңавысы авыл җирлеге 2-нче, Мәлләтамак авыл җирлеге 3-нче урынны алды. Халык сорауы негезендә быел спартакиада уздырырга булдык. Республикага хат яздык, санпин таләпләрен үтеп, безгә спартакиада уздырырга дигән рөхсәт бирелде. Атна сайын суббота-воскресенье бара, һәм инде 26 март көнне тәмамлана. Biz bugun spартакиаданы ачу тантанасына килгәнек, һәм безне бадминтонны судьяларга чакырдылар. 6 ел йөрим бадминтонга, шуннан соң бүтән спортка кермәдем. Шуннан бирле бадминтон шу инде. Ярышларда җиңгәнегез бар. Спартакиада 26 мартка кадәр дәвам итәчәк. Бу атнада йөзү һәм биатлон ярышлары уза. 19 мартта көрәш һәм канат тарту буенча ярышлар оештырыла. 20 мартта хатын-кызлар, 26 мартта ир-атлар арасында волейбол ярышы үткәрелә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.